Акыллар арасында иң акыллысы булу җиңелме? Без моны бүген уенга катнашырга килгән кызлар белән ачыкларбыз. Хәерле көн, кызлар. Исәнмесез. Бүген бездән Саба районы укучылары Гүзәл һәм Ясмина катнаша. Әйдәгез үзләре белән танышыйк. Гүзәл, сүз сиңа. Минем исемем Гүзәл. Мин Сәләтле балалар мәктәбенең 7нче сыйныфында укыйм. Минем яраткан шөгыль китап уку, яраткан фәннәрем биология, татар теле һәм әдәбияты. Әйе, тагын нинди шөгыльләрең бар? Хоббиларың? Мин җыр тыңларга яратам. Шулай ук мин рәсем ясарга да яратам. Нинди ярышларда катнашканың бар? Минем биологиядан олимпиадада катнашкан бар, татар теленнән һәм рус әдәбиятыннан. Яхшы, синең белән таныштык. Бүген сиңа уңышлар телибез. Ясмина, нинди туташ безнең? Минем исем Ясмина, миңа 13 яшь. Мин Саба районының Сәләтле балалар мәктәбенең 7нче сыйныфында белем алам. Минем яраткан дәресләрем ул инглиз теле һәм татар теле. Мәктәптән кала мин чаңгы һәм бию түгәрәкләренә йөрим. Димәк, син чаңгыда шуырга яратасың. Әйе, Быел шуганың булдымы? әйе. Ярышларда катнашканың бармы? Лыжда әле быелдан гына йөри башладым. Былай татар теле олимпиадаларында инглиз теленнән, рус теленнән катнашам. Кызлар, икегез белән таныштык. Һәркайсыгызга да уңышлар телибез. Иң белемле, иң акыллыгыз җиңсен дигән теләктә уенны башлыйбыз. Сез әзерме? Әзер. Акыл батыл тапшыруының беренче турына аяк атлыйбыз. Кызлар, беренче турны башлаганчы, әйдәгез әле мәктәптәге уңышларыгыз турында сөйләшик. Нинди билгеләр аласыз сез? Мин мәктәптә әйбәт укыйм, 5-ле 4-леләргә генә. Олимпиадаларда катнашам. Укырга яратасың инде. Әйе. Ялкауланы дәрс әзерләйсе килмәгән көннәр буламы? Әйе, анда очракларда була. Ничек итеп ялкаулыкны җиңәсең? Үземне дәрес хәзерләргә утыртам. Гүзәл, син? Мин шулай ук мәктәптә 5-ле 4-ле билгеләренә генә укыйм. Шулай ук олимпиадаларда катнашам. Синдә дә ялкаулык буламы? Дусмы син ялкаулык белән? Мин дус түгел, ләкин минем дә шундый көннәр була. Мин ялкаулыкны җиңәр өчен шулай ук үземне эшен тизрәк бетерергә кирәк дигән уйлар белән дәресне эшләргә утыртам. Менә уенга әзерләндегезме? Бүгенге уенга? Алдагы тапшыруларны карадык. Алар сезгә ярдәм итәр дип уйлыйсыз? Әйе. Мин сезгә әйтәм, андагы сораулар бүген булмаячак. Әмма кагыйдәләр нәкъ башка уеннардагы кебек. Шуңа күрә беренче турны башлыйбыз. Бу турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырыячак. Җавап вариантлары тәкъдим ителәчәк. Сорау яңгырауга сездән сорыйм. Бу сорауга җавабыгызны ничә балл белән бәяләячәксез? Сез үзегезгә 0-дан алып 10-га кадәр балл куясыз. Һәм инде чиратлап бу сорауга җавабыгызны бирәсез. Җавап дөрес булган чиракта бу балл сезнең исәбегезгә була. Әгәр юк икән, гомуми исәптән алына. Беренче сорауны укыганчы, мондай сорау бар сезгә. Татар халык мәкальләрен беләсезме, кулланасызмы тормышыгызда? Әйе. Әйе, беләм. Яхшы, менә безнең беренче соравыбыз, беренче турның беренче соравы татар халык мәкальләренә багышланган була. Ул булай яңгырый. Татар халык мәкале ничә кат үлчәп, бер кат кисәргә куша. Бу сорауга беренче булып Гүзәл җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Димәк, син яхшы беләсең татар халык мәкальләрен. Әйе. Яхшы, хәзер тикшерербез. Ясмина ничек? Мин Гүзәл кебек үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Яхшы, бик яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. 5, 2, 4, 7, 10 һәм 100. Гүзәл, син җавап бирергә әзерме? Әйе. 7 кат үлчә, 1 кат кис. Бәлки 4 кат үлчә, 1 кат кистер. Юк, 7. Хәзер Ясминаның җавабын тыңлыйбыз. Мин дә Гүзәл кебек уйлыйм. Минемчә 7 кат үлчә, 1 кат кис. Тагын сан белән бәйле нинди мәкальләрне беләсез? 100 сум акчам булганчы 100 дустың булсын. Бер бала 1000 бәлә. Шулай дип әйтәләрме? Ярар. Шуннан да 7 кат үлчә, 1 кат кис дигән татар халык мәкале бар. Һәрберегез дөрес җавап бирде. Афәрин, кызлар, 10 балл икегезгә дә.
Икенче сорауга күчәбез. Ак аюлар кайда яши? Икенче сорау шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Ясмина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл дип белдем. Ярый. Гүзәл. Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Сез бик югары баллар куясыз, кызлар. Уңышлар телим. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Антарктида, Арктика, Австралия, Көньяк Америка һәм Африка. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Ясмина, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, тыңлыйбыз сине. Монда бер генә тот. Әйе. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Синеңчә? Мин Ясминның җавабы белән килешәм. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Хәзер, кызлар, Википедияны ачабыз һәм анда язылган. Ак аюлар Арктикада яши. Бераз гына бу сорауга дөрес җавап бирмәдегез. Шуңа күрә 8-дән 9 һәм 10 баллны алабыз. Кәефләребезне төшермибез, чөнки безнең сорауларыбыз җитәрлек. 3нче сорауга күчәбез. Мәйданы ягыннан дөньядагы иң зур ил. Бу сорауга инде беренче булып безнең Гүзәл җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл белән бәялим. Яхшы. Ясмина? Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, мәйданы ягыннан дөньядагы иң зур ил. Кытай, Бразилия, Австралия Союзы, Россия, Канада, АКШ, Америка Кушма Штатлары. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Гүзәл җавап бирә әзерме? Әйе, минемчә, мәйданы иң зур ил ул Россия. Яхшы, җавабын кабул иттем. Ясмина? Мин дә Гүзәл белән килешәм. Минемчә, Россия. Җавабыгыз бик дөрес, кызлар. Россия чыннан да дөньядагы иң зур ил һәм шушы күтәренке рухта без беренче турны төгәллибез. Нәтиҗәләргә килсәк, Гүзәлнең әлеге 9 балл, Ясминәнең 11. Икегезгә дә уңышлар телибез. Икенче турга күчәбез. Икенче турга күчәбез, кызлар. Табигать белеме белән дуслыгыгыз ничек? Табигать белеме дәресен укыганыгыз бар. Беләсез, ни эшләйдегез, нинди дәресләр үткәрәйдегез бу фәннән? Безнең практик дәресләр була иде. Без пикниклар оештыра идек, урманнарда йөридек, табигатьне Күзәттегез инде. Күзәтү көндәлеге алып баргансыздыр инде. Шулай бит? Ярый, яхшы. Ни өчен шулай дип сорыйм? Чөнки безнең икенче турыбызның соравы нәкъ табигать белеменнән булыр. Сезгә бу юлы бер баганадагы сүзләрне икенче баганадагысы белән туры китерергә кирәк. Бу юлы җәнлекләрнең табигатькә яраклашуын туры китерергә. Аңладыгызмы? Беренче баганада безнең җәнлекләр һәм кош-кортлар булачак, икенче баганада аларның бу табигатькә ничек итеп яраклашканнары мисаллар китереләчәк. Сезгә шуларны бер-берсе белән туры китерергә кирәк. Һәр җавабыгыз өчен 1 балл сезгә куела. Аңладыгызмы? Димәк, әйдәгез биремне карыйк. Беренче баганада безнең морж, аккош, куян, ябалак, аю. Менә сезгә җәнлекләр һәм кошлар да бар икән монда. Икенче баганада укыйм. Димәк, ничек итеп яраклашканнар икән булар? Җылы якка очулары белән. Икенче вариант йон алыштыру. Өченчесе калын тире, ишкәк сыман аяклар ярдәмендә йөзә белү. Нәтиҗәсендә 4нче вариант май туплау, йоклау узак итеп. Һәм 5нче вариант төнлә яхшы күрү. Ясмина, бу сорауга беренче булып син җавап бирәчәксең. Синең җавапларыңны тыңлыйм. Алайсам, морж, калын тире, ишкәк сыман аяклары ярдәмендә йөзә. Аю май туплый, йоклый. Аюны йоклый дисең инде. Әйе, куян йон алыштыра. Ябалак төндә яхшы күрә, аккош җылы якка оча. Синең җавапларны кабул иттем. Хәзер Гүзәл ничек уйлый икән, аннан сорап карыйк. Минемчә, морж, калын тире, ишкәк сыман аяклар ярдәмендә йөзә. Аккош җылы якка оча. Куян йон алыштыра. Ябалак төнлә яхшы күрә.
Ayılmay, topla yoklay. Ko'gan tunni yaxshi ko'rmaymi? Yok. Qizlar, siz shunlab da Bigdir javob berdingiz. Shundan da qo'yan yo'l alishtiram. Bigdir aytdingiz qish kuni oq, jay kuni suri tusda bilan oy o'yinda bizni yo'qlarga yarata qish bo'yi yo'qlay rahatlanib o'ziyasida. Mosh endi u shundan da qo'lin terili, eshkaksimon oyoqlari yordamida yuzi, u bizning yuzuvchi hayvon bet. Oq qish shunday jilda qashib ketdi. Ayobalar endi u tunni yaxshi ko'radi, tundagina ovga chiqadi. Bigdir javob berdingiz qizlar. Har biringizga 5 ball. Bu tur sizga yoqadimi? Bu tur menga bek yoqadi. Men javoblarni durust bera oldim. Bu tur menga шулай ук yoqadi. Azraq avurroq bo'lgan yerlarda bo'ldi, lekin men bu turni ishlay oldim. Siz Bigdir boshqarib chiqdingiz. Kelasi turlarda sizga o'ngishlar tilayman. Shuncha turga oyoq deymiz. Akıl batıl topshiruvining 3-turini boshlaymiz. Haliga bizning hisob 14 ga 16. Güzel sen birazdan qolishasың. Keyfing tushmadimi? Yo'q. Alga taban nendey strategiya bilan o'ynarga o'ylaysan? Ishirga kerakmi? Olg'aroq chiqib uchun. Yuqoriroq ballar qo'yga kerak. Yolg'ishsan. Bilganlarini yuqoriroq, azraq cheklanganlarini azraq bal qo'yga. Yarar. Biz sen o'shlar tilaymiz, borsini bersin deb ishonib qolamiz. 3-turda bizning ortiq javobni saylarga kerak. Shulay bu turda siz ballarni o'zingiz qo'yasiz. Agar endi javob berasiz ekan, umumiy hisobingizga shusha balni istaymiz. Agar yo'q ekan, umumiy hisobdan shusha balni olamiz. Shunga e'tiborli bo'lasiz. Bu tur biroz nabutancha. Anladingizmi? Demak, 3-turning birinchi so'rovini o'qiyman. Sitrusli jilak jemish. Bu so'rovga birinchi bo'lib bizning Güzel javob berashak. Shunga sendan so'rayman, necha ball berishga o'ylaysan? Men javobimni 8 ball bilan beraman. 8 ball bilan beraylik. Yasmina necha ball beradi? Menda go'zalga bu 8 ball bilan beradi. 8 ball beramiz. Yarib. Sitrusli jilak jemishlarni bilasiz endi. Yaxshi. Javob variantlarini taqdim etaman. Grapefruit, mandarin, limon, anar, bu ikkinchi turda granat bo'laydi. Lime ham aflisun. Javob variantlarini taqdim etildi. Go'zal sendan so'rayman. Menimcha, sitrusli jilak jemish bo'lmagan ayber ul granat, anar. Anar deb o'ylaysan. Yaxshi. Javobini qabul etdim. Boshqalar sitrus endi. Seningcha. Yasmina, sen necha o'ylaysan? Menda go'zal bilan kelishim, menimcha anar ul sitrusli jilak jemishlarga qo'g'il. Siz Bigdir javob berdingiz qizlar. Afarin. 8 ball ikkingizga. Ikkinchi so'rovga ko'chamiz. Shashak ota turgan o'simlik. O'simliklarni esga tushirdi. Qaysilari shashak ota ekan? Ham javob variantlarini taqdim etgancha Yasminadan so'rayman, necha ball bilan berasiz? 9 ball. Go'zal asin? 10 ball. 10 ball. Qo'b yetirgan kelisiniz. Yarar, o'ngishlar. Javob variantlarini taqdim etamiz. Tuzxanaq, obag'a, tunbuyiq, matrushka, o'g'yana yaprog'i, qishitqan. Yasmina, javob berganmisan? Ayya. Tinglaymiz. Menimcha obag'a shashak olmaydi. Qabul etdim javobingni. Men shulay Yasmina bilan kelishim, obag'a shashak olmaydi. Obag'adan yo'qqa baxt so'ramasin. Shunday jarni bilasizmi? Yo'q. Iyaga qashtimak barasiz hali. Shunlabda obag'a shashak otmay, bu o'simliklarni borisida shashak ota, ammo obag'a shashak otmay turgan o'simlik. 3-so'rovga ko'chamiz. Qish bizda qishlovchi qush. So'rov shulay yangraydi. Bu so'rovga birinchi bo'lib go'zal javob berashak. Necha ball bilan berasiz? 8 ball bilan beraman. 8, yaxshi. Yasmina sen? Menda go'zal shekilli 8 ball bilan beraman. 8 ball. Yara 8 ball o'ynatamiz. Hozir javob variantlarini taqdim etamiz. Qorg'a, ko'garshin, shipshiq, soyisqan,
Снәк һәм Тургай. Гүзәл, җавап бирә аласыңмы? Тургай дигән җавапны сөйләм. Бик озак уйлаганнан соң, Гүзәл Тургай бездә кышламый дигән фараз ясады. Яхшы, Ясминә ничек уйлый? Минемчә, Тургай бездә кушламый. Бик дөрес, кызлар. 8 балл 2-гә дә. Афәрин. Ярый, кызлар, 3-нче турны төгәллибез. Инде 4-нче турга керәбез. Һәр кайсыбыз белән аерым-аерым яшәбез, яме? Акыл батыл тапшырын 4-нче турын без иң элек Ясминә белән уйныйбыз. Ясминә, кәефләр ничек? Әйбәт. Син мәктәптән 4-кә 5-кә генә укыйсың, менә бүген үзеңнең уеныңны ничәлеп куяр идең? Белмәйм. 3-ле куяр идеңме? 4-ле с плюсом 5 с минусом. 4 куяр идең, ярар, 5 куяр идең. Яхшы, әмма хәзер 4-нче турда сиңа 10 сорау яңгыраяшак. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Әгәр дә инде син сорауга җавапны белмисең икән, алга таба дип әйтәсең, яки белмим дип әйтәсең. Без тиз генә икенче сорауга күчәбез. Әгәр дә инде беләсең икән, җавап бирәсең тиз генә. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл өстәлеп, син былай да безнең бераз гына алда барасың. Шуңа күрә синең бераз өстенлегең бар. Көчне җыеп, белгәннәрне искә төшереп, уенны башлыйбыз. Әзерме? Киттек, беренче сорау. Мәче сүзенең синонимы? Пси. Дөрес. Салават күперендә ничә төс бар? 7. Дөрес. Әкиятләрдә кайсы хайван хәйләкәр итеп сурәтләнә? Төлке. Дөрес. 12-дән 6-ны алгач ничә була? 12 минус 6. 6. Дөрес. Корт сүзендә ничә иҗек бар? Корт. 1. Дөрес. Җәен үлән нинди төстә була? Яшел. Дөрес. Тәлинкә, кашык, шәнешкә булар нәрсә? Савыт саба. Дөрес. Утын яру өчен кирәкле эш коралы? Балта. 4 кешегә 1 эшләпә. Ул нәрсә? Бу табышмак. 4 кешегә 1 эшләпә. Өстел. Дөрес. Алфавитның соңгы хәрефе. Я. Бик дөрес. 10 дөрес җавап бирдең син. Афәрин. Гүзәл, инде хәзер синең белән уйнарга чират җитте. Кауша, дулкынлану бармы синдә? Мәзгә. Каушама, дулкынланма. Син безнең бераз гына калышасың. Бары тик 1 балл сезне хәзер аерып тора. Барлык сорауларга да дөрес җавап бирсәң, бәлки синең балың күбрәк тә булыр. Миннән сиңа 10 сорау, синнән тиз генә җавап. Әгәр дә инде белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Әгәр дә беләсең икән, тиз арада җавап бирергә кирәк. Уенны башлыйбыз. Беренче сорау. Бабай сүзенең синонимы? Корт. Россия флагында ничә төс бар? 5. Дөрес. Әкиятләрдә кайсы җәнлек куркак итеп сурәтләнә? Куян. Дөрес. 8-гә 7-не кушкач, җавап ничә була? 8 плюс 7. 15. Дөрес. Балта сүзендә ничә иҗек бар? Балта. 2. Дөрес. Кар нинди төстә була? Ак. Кыш, яз, җәй булар нәрсә? Яласылары. Дөрес. Җир казу өчен кирәкле эш коралы? Көрәк. Дөрес. Борынсыз чыпчык боз тишә ул нәрсә? Тамчы. Дөрес. Арба сүзендәге беренче хәреф? Ха. Дөрес. Син 9 сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә бу. Афәрин. Шулай итеп, кызлар, бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе шашуларга кадәр укуларыгызда уңышлар. Сау булыгыз. Миңа бу уен бик ошады. Мин бик шатмын монда килгәнемә. Авыр сораулар да булды. Миңа иң авыр сорау миңа Антарктида һәм Арктика белән бәйләнгән сорау иде. Чөнки мин үзем аюларны Антарктидада һәм Арктикада яши дип уйлаган идем, ләкин Арктикада гына яши булдым. Миңа уен бик ошады, ләкин мин кошлар турында җавап биргәндә миңа бик авыр булды. Һәм мин үземнән канәгать. Минем бу уенга тагын киләсем килә, чөнки күп белмәгән әйберләрне белеп була. Бик кызыклы уеннар оештырыла.
Баллар җыю нәтиҗәсендә хәзер турнир таблицасы менә булайрак. Бүгенге уенда катнашкан Гүзәл һәм Ясминә алдынгылар рәтенә килеп кушыла. Димәк, бик тиздән без алар белән тагын күрешеп, батл оештырачакбыз. Әгәр син дә безнең сорауларга җавап бирә аласың икән, уенда катнашырга кил.